TMTV. Selam dostlar. Haller nişik dip sırağaş yuqqa gına aşağıga qarab indi dip cevap qaytarmıylar. Şuna görə biz sizning aşağı yağın her vaqt, her daim qayğırtып turabız. Tatmus TV telekanalında təmli kreş tapşırığı hamide sizni qiziqli retseptlar, təmli aşılar kite alдағы minutlarda. Kim bugün pişirirsin ul riziklarını? Qarşı alığız. Tataristan'ın ot qazanan artisti, popüler jırşımız Alsu Abilxanova. Alsu Rahimit. İyisen misiniz? İyisen Allah'a şükür. Sizni şatmın qabat көрерге? Әлбәттә bizdə. Мен de әлбәттә бүләк. Студиябызда 115-нче тапкыр. Бәләкәй генә бүләк, бик күп төрле әйберләр белән килгәнем бар. Шулай бит. Ниндидер статуэткалар, тарелочкалар белән. Акча белән килгәне булмады бер кашанда. Акча белән тагын бер мәртәбә чакырсагыз килермен. Ә бүген инде мин сезгә үземнең шундый иҗат бүләк алып килдем. Минем бит инде быел шундый Матур юбилей булды. Иҗатыма 20 ел тулды дип әйтсәк тә була. Шуңа күрә менә бүтән җырларымны, элеккеге хитларымны һәм яңа җырларымны җыеп бер дискка чыгарырга булдым. Һәм булат тыңларсыз дип өметләнеп калдым. Миңа бу конкретно. Шәхсән миңа. Әлбәттә. Рәхмәт. Менә чынлап та 21 җыр мәхәббәтнең соңгы төненнән башлана. Ремейк, яңаша һәм янам гына дигән җыр белән тәмамлана. Менә бу альбомдагы җырлар исемдәге Алсу Абилханова. Мәңгегә сезнеке. Шулаймы? Син логинаның девизың бармы? Алсу, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бүләгенә хәзер без бик матур бер урынга куябыз да, тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Алсу, синең килгәнең бар узган сезоннарда, шулай бит. Әле бу яңа сезонда килгәнең юк. Кайдалар бераз гына үзгәрде. Син сизгәнсеңдер. Синең монда көндәшең юк хәзер. Беренчедән, икенчедән бернинди дә монда ризык күрмим. Булачак ризык. Оннан тышма. Әзерләйбез аны, әзерләйбез. Алсу, синең көндәшең хәзер әнә тегендә диванда телевизорга текәлеп утыра. Шулаймы? Хәзер телевизион тамашачылар рецептларны юллыйлар да, син шул рецепт буенча әзерләргә тиеш буласың ризыкны. Әгәр дә барысы да нәкъ алар юллаганча килеп чыкса, фотосы да бәлкем тәмәдә тәмле булырга тиеш бит инде аның. Димәк, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән табалар, яисә кәчтрүл. Мин бит таба артыннан килдем. Таба белән китергә тиеш. Ай. Синең мотивация, Миңа таба бик кирәк иде. Миңа бик ошый синең оптимизм. Әгәр дә кара тыңлап бетермәдең, әгәр дә шулай килеп чыкмаса, рецептым шул таба китә әнә шул рецептны юллаучы телевизион тамашачыга. Да? Алсу, барысы да шулай. Димәк, кем сиңа каршы бүген көрәшә икән? Әйдәле, игътибар экранга. Бәдретдинова Ирина Ригель кызы. Актанышта туып үскән, шунда ук яши. Балалар бакчасында музыка дәресләре алып бара. Ләкин әлегә бәби ялында. Ирин кызын төрле тәмлүшкалар белән сыйларга ярата. Бүген кешене ризык белән гаҗәпкә калдыру авыр. Шуңа күрә төрле экспериментлар аша мин яңа ризыклар уйлап табам диде Ирина. Шуларның берсен сезгә дә тәкъдим итәм диде ул. Шулай итеп, Алсу, сиңа каршы бүген Ригель кызы Ирина көрәшә. Аңладыңмы? Безнең коллега, музыка укытучысы. Әйбәт. Шәймиевның районыннан. Тагын да. Супырттыңмы? Юкмы? Менә шундый ризык җуллаган ул. Нәрсә икән бу? Запеканкага ашаган бу. Сыр белән ахырсы, помидорлар белән. Мин сыр помидорны айырдым, миндер ит бар монда, ит кисәге. Кимбә дә бар дип уйлыйм. Мин бу әйберне көндә өйдә пешереп ятам. Шулаймы? Җиңел генә. Алайса каралы, Алсу, менә синнән нәкъ шулай әзерлә. Шулай итеп, әгәр менә шундый фото сүрәт миңа монда чыгарып бирсәң, ясап пешереп бирсәң, мин табаны сиңа рәхәтләнеп. Тәмле дә булсын әле, яме? Тәмле дә булсын. Ну, әйберләрегез бар. Юк, безнең редакторлар хәзер әйберләрен битесеп тизеп куялар. Мин үзем дә белмим нәрсә монда. Тизеп куялар да, һәм синең Иринага каршы көрәшең башланып китәчәк. Син әзерме? Yes. 1, 2, 3, китте. Шулай итеп, Алсу, менә бөтен нәрсә өстәлдә. Ризыклар әллә ни күп түгел, берсәрәгемдә ингредиентлар. Ул да булса, тавык бавыры, помидор, суган, яшел суган, сыр һәм
Сарымсак. Әлбәттә инде безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционер җәмгыятеннән таба, кирәк булса табалар, кирәк булса кастрюль, һәм әйтеп узыйк, Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган завод. Германия технологиясе буенча Россиядә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге заманча шәп завод сабанысыз, интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Әгәр дә интернет юк икән, барасыз да туп-туры кибетләренә Кукмара бар, фирменный кибетләре, һәм инде Казанда да бар, Казанда 3 кибетләр бар. Һәм идея кулланам бик әйбәт сковородка. Менә берсе аның Мусин урамы 23Б адресы буенча урнашкан. Икенчесе Павловский урамы 114, өченчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан. Йөрдең дә, күрдең. Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында киләсез. Сөйеп алып киләсез, үзегезгә кирәкле табалар һәм кәчтүрләрне. Вәт, һәм шундый таба өчен син бүген көрәшәсең. Унутма. Запеканка. Шулай бит. Запеканкага Мин анда охшаган. ит дип уйлаган идем, бауыр икән, бауыры. Әйе, һәм мин анда яшелчә күрмәдем фотода. Ләкин миңа матур гына бизәсәм, ризыкны менә шул петрушкалар белән начар булмас иде. Начар. Син да гөмбә бар дип уйлаган, без сиңа әйттек, гөмбә анда юк. Гөмбә юк. Гөмбә булса тагы да тәмрәк булыр иде. Ярар. Гөмбә булмагач. Алып килмәдеңме соң анда гөмбә үзең белән? Алып килмәдем, чөнки сез миңа дип әйтмәдегез. Кирәк түгел яе. Хәзер бауырны мин кыздырмабыз дип уйлыйм. Чөнки әгәр дә біз бауырны да помидор белән суганны да кыздырсак, аннары тагын духовкада да тыгып, шунда тәмит итсәк, аның бүтән тәме бетәдер дип уйлыйм. Шуңа күрә мин бауырны вакытына турап, табаның төбенә генә түзәр идем, шулай бит. Әйе. Инде менә шушы помидор белән суган белән сарымсак белән муайлап кына тәмле генә сковородкада табада кыздырып, өстенә салып, тәмләтер дип уйлыйм шулай. Шулай дип, кара әле, сиңа алсу тагын бер лайфхак, сиңа ярдәмгә килергә мөмкин. Он. Онны мин кайда булса да кулланам инде. Берәр кайдаймы? Чөнки безнең бүгенге чыгарылышыбызның Моны кирәк булган. Юк, әлбәттә. Һәм моны синең өчен ачмыйм әлбәттә. Безнең чыгарылышның спонсоры Казанская мельница оешмасында җитештерелгән әлеге югары сортлы Государев амбар уны. Һәм сиңа бер кызыклы факт әйтмәкче булам. Менә Татарстан территориясендә пешерелгән, әзерләнгән менә 80% икмәк ризыклары барысы да менә шул оннан беләсең килсә. Алай да кулланабыз. Куллан, яме, куллан. Мин инде аны кирәк булса синең өчен 3 пачка да ачам. Бездә алар күп. Я, тотынабызмы? Тотынабыз. Кереш бик зак булды, әйдә алсу. Җиңне сызганып. Май кирәк. Эшли башлыйк. Һәм табага май салыйкмы? Юк, майга табаны салыйк. Аха. Кирәк. Син үзең салырга дип уйлаган идең. Һәм менә шушы. Монда мин бөтенләй кушылмыйм да, кагылмыйм да. Гүмен. Карап кына торам. Әгәр дә инде бераз башкачарак килеп чыкса, Ирина мине гафу итәр дип уйлыйм, чөнки кем гафу итәр? Ирина. Әйе. Чөнки һәрбер хуҗабикә үзенчә бер төрле ризыкны әзерли, шулай бит? Шулай. Менә шушының төбендә әзгенә. Ансын ансы борчылма, ансы булыр, әйе. Син тип эберне эшләтер. Анда салырга кирәк. Әлбәттә. Бауырны. Күрә. Миңа әзерләп куй, пожалуйста, мөмкин булса. Ярар, мөмкин. Ярар, алсу. Инде иҗат. Ой, инде уста егет. Ой, шаккатам үземә. Ярдәмгә килә. Я бу бер яр саатка җитәчәк. Алсу, 20 ел иҗат. Иң ответственный шашлык. Алсу. Иҗатыңа 20 ел дим. Минем иҗатыма 20 ел. Шундый концерт булды бит әле син. 20 ел бергә дигән. 20 ел бергә. Узган елны ни? Күз алдына китер 20 ел элек алсу. Казанны яулыйм дип килде. Юк, әле мин тагы да әле Казанга килгәнче яулый башлаган идең әле. Юк, иртәрәк килгән идем, әле яуларга түгел, укырга гына килгән. Укыдың да? Укыган вакытта инде уже җырлый башладым, һәм җырлый башлаганнан соң конкурсларда катнаша башладым. Аңлаша, алсу менә 20 ел элек синең старт каян башланды? Нинди мәйданнан, нинди сәхнәдән, кайсы залдан менә? Менә минем үземнең сиңа сорау бар. Әйт әле, пожалуйста. Менә кайсы көннән саный башларга кирәк 20 елны? Укыган вакыттан, беренче мәртәбә сәхнәгә чыккан вакытта, беренче конкурста башлаганда или беренче клип чыгарганда, хит чыгарганда. Юк, минем уйлавымча, беренче тапкыр сәхнәгә чыгудан түгел, чөнки без бөтенебездә инде авыл клубында сәхнәгә чыккан. Әгәр дә анда 5 яшьтән саный башласаң, бөтенесе инде күптән халык артистлары булып бетерләр, бөтен мактаулы исемнәрне алып бетергән булырлар, бөтен кеше дәйме. Әйе. Минем уйлавымча, син инде укырга кергәч, менә беренче тапкыр профессиональ сәхнәгә чыгып, конкурста катнашып,
призлы урын алғаш, менә сине бәйлегәч, гран-при алды. Менә шуннан инде сондай башlasam була. Монсы бер фикер минемчә. Икенчесе инде радио, телевидение сине менә беренче җырларың яңгырый башлап, сине халык инде аның җыры икән дип әйтә башлаганнан да ярый. Менә син икенче булды. Син каян саныйсың? Мен 97 елда килгән идем Казанга укырга. Һәм 98 елда bütün конкурсларда катнашып чыктым. Иң шундый ягымлы сандуга, затлы, иң шундый ничек әйтим инде, престиж конкурс. Ул минем уйлавымча Илһам Шакиров исемендәге татар җыры конкурсы иде элек. Анда инде Илһам Шакиров исемендәге булгач, ул бик дәрәҗәле иде. Һәм анда бөтен Россиядән гына түгел, Казахстаннан, башка илләрдән килеп катнаша иделәр. Менә шушында катнашып, шунда күренеп, телевидениедә күренеп алдык инде. Менә шушы елда тагын төрле башка конкурсларда катнаштык. Һәм шуннан да санап, 98 елда димәк. Аннан да санамыйм. Шуннан да әле санамыйм мин. Әле ансында шутка кертмәдеңме? Шутка кертмәдем, әйе. Мәсәлән, шутка. Менә инде сольный концертларда чыгышлар ясый башлагач, шуны танылган артистлар белән зур сәхнәләргә чыга башлагач, үземнең җырларымны җырлый башлагач, инде шуннан санасаң була дип уйлыйм. Демәк, бу 98 ел. Юк инде, менә бездә 98-99 елларда яңа шулай. Аңлашылды. Һәм сине таныткан, иң беренче таныткан җырым ул Роза гөлләрен беләк. Ул җырны күп кеше белә иде ул вакытта, ул онытылды инде. Син инде минем җаным. Казанга килмәгән инде ул вакытта. Гәрәй белән җырлаган җаным җырын гына миңа гитарада булай итеп күрсәтеп кенә җырлаганың бар. Димәк, син шул бер җырымны гына беләсеңдер инде дип уйлыйм. Юк, мин 2001 елда радиога эшкә кергәч, синең җырларыңны белә башлаган идем. Шулай дип әйт инде, шулай дип әйт. Я, алсо без зур эш эшләдек әле без монда хәзер. Зур эш эшләдек. Шик алып куйган. Төздек без бу нине бавырным, шулай бит. Һәм миңа тагын бер такта кирәк. Димәк, син суганны хәзер турап аңлатасың. Әйе. Безнең җылына торамы? Таба. Я, алсо. Так, менә шушы табада без кыздырабыз суганны. Әйеме? Менә бер суган күп булыр дип уйлыйм, шуңа күрә мин яртысын гына кулланам. Мин суган яратам. Яратасыңмы? Күп итеп алайса кыздырап ярамы? Син яраткач. Монда бит Ирина ярарга түгел, менә сиңа ярарга кирәк бит әле. Син яраткач бөтенсен турыйбыз, әйе. Юк, син миңа сүрәте шулай булсын, менә шулай итеп эшләргә тырышасың. Неужели сүрәте генә кирәк, Сүрәте кирәк, тәме дә кирәк. Тәме. Беренче чиратта сүрәте, аннан соң тәме. Менә шулай. Бик требовательный кеше син. Әлбәттә, безнең бит шартлар үзгәрде. Хәзер кагыйдәләр үзгәрде. Менә яңасын. Мин инде суганны вакытына турарга тырышам. Җыламыйча гына. Җылый башласам, син турарсың, ярармы? Җыласаң, лагын чәчәк. Әйтмә кешегә, әйтмә. Беркемгә дә. Булай да әйтәләр, башына кимәгән, тырнакларын бетермәгән дип әйтәчәкләр. Шулаймы? Әйе. Әле алсу син бит күптән түгел ялда булып кайттың. Әйе, булып кайтты гаилә белән. Вьетнам яклагында. Әйе, без Вьетнамга барырга беренче мәртәбә уйладык. Әле беренче тапкыр гына? Юк, Вьетнамда беренче мәртәбә. Чөнки Таиландта булган бар. Кыш көнне бит инде бик җылы яклар күп түгел. Һәм безнең Казаннан туры гына утырып, Мәскәүгә төшмичә генә бара торган юллар күп түгел. Илләр. Әйе. Шуңа күрә без менә бөтен илләрдән Вьетнамны сайлап, матур гына гаилә белән Казанда утырдык та тегендә барып та төштек. Матур гына ялда итеп кайттык. Анда ялыктырмадымы соң? Ялыктырмады, чөнки прямой вылет һәм бик сөенеп 9. Ну без төнне эштек йоклап бардык. Һәм беләсеңме? Юк, минем балалар әйтә, әни, что-то җайсыз, что-то менә монда утырдым да аякны кая куйым микән? Что-то, әйе, анда да куйдылар. Булат, итәгемә дә куйдылар, монда да күтәрделәр. Мин туры гына утырып бардым шулай. Аннары әйттем балаларга, әйтәм, менә әниегез гастрольдә шулай йөри дип. Мен әйтәм, 12 көн, 9 сәгать кына түзәрсез. И шуннан соң улым алай әйтә, о, мама, оказывается, әни сиңа авыр икән дип. Син ничек уйлаган? Әйе. Ул җимешләр җиңел генә биреләме әллә дип.
Әйе. Табаны тағын қыздырып көбірек. Помидорны тұрсың саған? Турым помидорны. Алсын біраз ғана. Біраз болғатқан бұл ішінде. Не ошадың анда міне? Сендер бізге Вьетнамның кухнясы турында. Анда экзотик. Тарақан. Юк. Бізге әте айтты. Йылан. Қызым, йылан ашы көрме. Мұсылманларда йылан ол нашар әйбір деп әйткеш. Мен енді әлбәтті тіләгім дә юк еді. Ошо деп әйткеш, тағында сақ болдық. Бұлай йыланды пішірушілер бар ма? О, бүтін ресторандарда аквариумда yüzіп жүрелер. Кіші бақа сайлап ала, шында йылан сайлап ала, оларының көз алдында қыздырып берелер де ошилар шуны. Ой. Мен балық ашадым. Сен өзің білен нәрсе алып барған? Креветка ашадым. Мен өзім білен тұқмаш алып барған, колбаса. Yok, biz restoranlarda yürüdük. Elbette hem mорепродукты, krevetklar, bik temli balıklar kızdırıp aşattılar bizge. Rizik temli. Bizning qizil qanot degan baliq barmi sen? Qizil qanot. Shabaq degan baliq. Yo'qmi? Endi baliq. Mene bular sendan narsa so'ramoqchi bo'lam men. Bilmayman, bugun sen topshiruvga keldingmi, men keldimmi? Men mana o'zim so'rayman. Mene men bilasizmi narsa o'ylayman. Baqani shu qatli maqta boshladılar, aymi ta'mini deb tavuk itini ishagan deb. Yo'q, endi ruslar unda kelalar. Kurslar, anda ruslar bek ko'p anda. Ham ular endi tavuk itini ishagan dilar shulay bit. Mene men o'ylayman. Ochliq vaqtida bit endi butun narsa qutqa ketgan shulay bit. Itni ishaganlar turli xil bo'lgan. Mene men o'ylayman, bizda Rossiyada baqalar shu qatli ko'p, aymi? Nishlab bizning rizqqa kirib qolmagan u? Ratsionqami? Ayy. No mena Aziyada oshlar etgan. Yo'q, ol yilon turunda. Baqa turunda da halal tugul. Shulaymi? Voy yarar. Elde sen menga javob berding. Nega kerak tugul? Yo'q, mena ochliq bo'lganda, ras u ta'mli, ras tavuk. Bilmaymiz sening bilan narsa oshagan. Men global. Ul vaqtda baqalar kirib qochganlardir. Shulay bitgandir ular. Ularni oshab bitirganlardir. Shulay dedi. Aның qarab bitali. Baliq bir qoshinda bitmagan, yo'llarda, sularda, ko'llarda. Ayy, baliq bo'lganda kim baqa oshasin endi shulay. Albatta bizda shu baliq. Sen baliq yetasizmi? Albatta. Men o'zimda bit yıldızlık bo'yicha baliq. Shunga ko'ra men baliqlarni kun sayin oshaman. Mana bizning o'sha ozgina qizdi, so'g'in sundirga tugul. Qizdi, ozgina. Hozir biz pomidor solamiz. Qara ashikliga bir qoshin tilak yo'qmi mana? Qayerga men sizga bir tatar rizqi pishirib ko'rsataymi hali deb. Ha? Yo'q. Mana ondag'larga. Bilasizmi? Vietnamliklarga. Bilasizmi, restoranda borib. Restoranda o'tirganda bilasizmi kimni jig'latdilar? Vietnamda. Stas Mikhailov. Roza suyugelim. Elgin Greyni. Elgin Greyni mi Radik Yuliakshini mi? İkisinde. Yok, onun jırın restoranda jırlattılar, представляешь? Mene Vietnamda. Neydi popüler jırşı? Tatarcha jırlar. Bizning jırını koymadılar bit. Belki sen alıp barıp bergen flashkalarında Elgin Greyni bulgandır. Men anda flashkani bergen bolsam, bütün özümning jırlarımni qoldirib ketgan bo'lar edim. Bilasizmi, menga kerak almazdim. Tuz. Almazdim. Oyazdim. Oyazdim. Ne biz hozir ozgina bir ishlaymiz, menimi? Tak, bir ishlaymiz shuni. Damdirtamiz. Tak. Bilasizmi, men ozgina unda solarım. Mana quyroq bo'lsin ishim. Ozgina. Aydarlar. Shulay. Gasudaryev Ampar. Ayy, shunday aybat un bo'lganda, u ta'min bizmaz deb o'ylayman. Mishagina respublikada shu undan pishirmaylar bitni butun rizqlarni. Mana hozir bu motorgina ta'minligina tushitsa ita, shulay bit. Yo'qmi, sen o'zing ozgina kullanmasın. Oshim bular, bütün aybirini oshim. Men tortlar, shokoladlar osharga yaratam. Oshaysandir, yilga bir topqiradi men oshayman. Oshamasam energiya bitaminim. Sen energiya tortlardan olasizmi ne? Shokoladdan. Men sportzalga yursam da shokolad oshayman. Обязательно. Qora shokolad. Любой. Любой. Slivoshniy. Ta'minligina bo'lsin. Vanil bilan. Vanil bilan da, iftanil bilan da. Afan. Yara. Egan, also solib jibaring mana. Hozir to'xta, ozgina tushitsa yetilsin. Endi tushitsa, uni bitta talantimda kirasi bor.
Ой, сен Түзімсіз. түзімсіз. Біздің уақыт бара. Міне қара, оп, ненде ұн көресің? Ох, ненде качественный ұн бұл. Енді алсу қаралы ұн дегеннен лайфхак. Міне ұннан келесің бе келесің бе? Сайлағанда пакет ұн тұтқана ұбырасына шығырдарға тейін. Бұл сыйфатлы. Шығырдарға дейін? Шығыр дейді. Көрді ме? Шыны тауыр шығарға дейін. Ол әгәді бұлай тіп шортлап кетсе? Да. Алай шортлап кетсе, демек сен Балуев. Аңладың ба? Есі Шварценеггер. Әйде әзгіне сарымсақта салайық, и шуннан соң? Шуннан соң біз мұны барысында... Әлі тігінде әзгіне тұз білән бұрыш салырға? Мен қаршы түгіл алсы. Нешек кетсең, баш үсті дегенде, біз Вьетнамдан қайтайық ма енді? Бұл да Вьетнамда башқа селер әйберін сөзің жоқ. Ой, анда бик көп әйберлер селерге бола. Әмәләкин, мен енді ол ял турында ұныттым да енді. Ұнытқаш, бик әйбер. Шынки әйбер. Бізде ұныттып, шынки сен мұнда қазір қайттың, әм, ненде проект үстінде әшлейсің бәсің. Проект дегеннен. Клиплар бик көп болды. Бүтін кіші шетелге барғаш бет клип шырып қайта. Жоқ, ол дұрыс түгілдір деп ойлайым мен олай бір. Чөнки клипні әгер де әйбәт идея һәм әйбәт аппаратура болса, любой жерде түсіріп болады. Табиғат жоқ. Диңгіз жоқ, анда бізде міне. Анда тек барасың Вьетнамға. Вьетнамда bütün нәрсе арзан дейді. Дұрыс ма ол сөз? Бүгінгі күнде шулайдыр деп ойлаймын. Шулай деп. Соң видео операторлары да арзан битмен. Барасында бір-екі. Әзгіне тұзлайбыз. Кімдерге анда исімдерін жектір. Нянь-бонь тұзлайбыз әзгіне. Тұзлайбыз. Шулай ма? Бір ішлайбыз. Камера тұттырасында, братым, шыләлі меңа бір клип деп. Түсіндіргіз, пожалуйста, клиптің. Әйе. Һәм міне шушы бауыр істіне салабыз. Қаралы, сен ашынап та өзінің каналын ашырға керек. Шулайдыр. Әмәләкин помидорлар әзгіне азырақ болған ма? Yok, азырақ түгіл. Крупныйрақ болса, ірірек болса, әйбәтірек болар деп ойлаймын. Менің сені орнында крупныйны алып, тағын салып қойырам. Салам. Шынки білесің неге? Неге? Фотода кібікшілерге керек. Онда ірірек. Қазір біз хитрығына аның сыйфатын кетіреміз. Ой, я керек жемесін келесің. А как же меңа таба керек, менің ғайлам зур. Таба білесің ненде әйбәт? Біләм. Вот. Шуңа көре мен только таба ішінгіне көрешем. Тағын бір помидорны бар. Табалар кибітті де бар алсы, ұнытма. Еме? Кибітке бит барырға керек. Қазанның қай сарайында тұрасың әлі? Қазанның? Қай сарай қарайында? Чистай ұрамында тұрасың. Міне мосин ұрамы егірме іші басқыңа. Нәрсеге мен ада барырға. Онда бит табағына онда башқа. Когда мен пішінне сарашын теге. Сіздің актив ял үшін. Жайлы орнашқан деме? Да. Так, септір табалар керек әлі мен тәмлік рәшті барып келем әлі, әйе, тапшыруға. Қызық се? Менің уже үш таба бар. Вақыт түгел. Тағын вақыт көресің. Енді клипларын кеша башалды, біз ол темадан шетке кеттік. Бұлат концертыма әзірленгенде, шошы сольный концертыма, мен шоқты клиплар түшірдім, әйме шуңа көре бүгінгі күнде олар жетерлік, қазір енді оларны көбірек көрсәтірге деп ойлайым. Һәм енді яңа жырларым да барлыққа келді. Қазір енді көбірек концертларда қатнашабыз, һәм енді міне ТМТV премиясына әзірленеміз. Алла берсе. Ойлайбыз, ненде киімнер боласын. ТМТV премиясы турында біз біразында соңырақ сөйлесербіз. Әлі аралашып аларбыз ул турыда. Қазіргі әйде біз міне бой-біріне ұзатайық енді. Ұзатайық. Только сырғына қалды. Турап салырған. Бәлкім сен біразғана сыңырақ, әйде бұлай, біразғана сыңырақ сырын саларбыз. Түгел, сразу саларбыз. Ол үрірге тейгіш. Ай, үрімәз деп білесің бе? Үрімәз деп құрқам. Ярар башы. Кім білген сіз меңа нендей сыр бергенсіз? Үрімей тұрған, может. Зор білгеш, оңа көре мен енді қысылмайым. Барысында өзің білесіңдер деп ұшанасы келе. Достар, шулай теріп алсын, сырға ябышты. Демек, біз бұл сырынымда зор іш қалмады. Сырының мұнамда қазір салабыз да, һәм духовкаға ұзатабыз. Менен ішләтелер, башта шақыралар, анда ішләтелер. Біз мұны ішлеген арада бик тәмлі реклама қарағыз. Татмустыбы телеканалы. Достар, Татмустыбы телеканалында тәмлі күрәш тапшыру давам етем. Бізде қонақта бүгін Алсуа Бәліханова. Бик жайлы болды бұл сеңа бирім. Миңа қалса сен мұнда шол бітмесін әзірлендім. Аның енді запеканкасы әзір дейерлік. Ол енді міне келіп жетмәді әзгіне, 1-2 минут.
Ул арада без синең белән бер рубрика эшләп алабыз. Хәзер һәрбер кунакка без аерым бер рубрика бирәбез. Иҗатыннан чыгып инде. Синең бар җырларында, дөресрәк репертуарында шундый җырлар Алмаз исемле җыр. Алмазлар да кирәкми, йолдызлар. Бие җырлы Алсу дигән җырым бар, кебегеме? Аязым, аны күп кеше Аяз исеме дип уйлады инде, һәр хәлдә анда исем булмаса, бары Аяз исем кебек яңгырый, Аяз. Балаларына багышладылар, ирләренә. Исемеңне җырга салдым дигән рубрика синең өчен уйлап чыгардык. Без берникадәр текстларны Сириягә керттек дә. Һәм ул Сирия шул текстларны әйтеп бирәчәк. Ну, үзе белгәнчә инде. Булдырылганча, татарча. Ә син безгә әйтергә тиеш буласың. Андый җыр бармы? Андый исем белән юкмы дип. Анасын без сиңа әйтә җырның оригиналын да яңгыратабыз. Әлбәттә. Миндә генә, минем репертуарда гына. Юк, инде әлбәттә синең репертуарында синең җырларны үзең беләсеңдер дип ышанам. Юк, мин Сирия. Юк. Ярар. Без аңа җырлар керттек менә. Аңладым, ярар. Татар эстрадасында булган дип әйтик. Ярар. Әмма син чынлап та андый җыр бар? Яисә юк, син шул гына. Ул русча тәрҗемә итәме? Юк, татарча сөйләү. Сири татарча да белә бит. Шулаймыни? Әзерме? Әзер. Биремне аңладым. Димәк, игътибар киттегә беренчесен тыңлыйбыз. Сыгындырма гелфем, йылындырма гелфем, күзләрен йөркылып, адашым индикаем. Аңладыңмы? Сыгындым, адашмым. Кемдә нинди исем анда? Исем бар анда. Анда, тыңлады исеме бар. Тагын бер мәртәбә ярымы тыңларга? Тагын бер мәртәбә. Сыгындырма гелфем, йылындырма гелфем, күзләрен йөркылып, адашым индикаем. Декретка киткән бу. Гөлфим? Нинди исем ул? Гөлфим. Ну, андый җыр бардыр дип уйлыйм. Нәрсәдер таныш. Ләкин мин ул җырны танымыйм. Бардыр. Я бардыр да. Бар я юк. Бар. Андый җыр бар. Нинди исем икән син танымадың, ләкин бар дисең. Бар. Сагындырма гөлфиям, Гөлфим. ялындырма гөлфиям, күзләреңнән иркәләп, арашам инде диям. Хоп. Гөлфиям дигән җыр. Молодец. Бер бал бар син, бер бал. Әйдә китер икенчесе. Айдар, халкың бигрәк кайнар, кечекеңде кайнар, Бу бик билгеле җыр булды бу. Айдар. Айдар, халкың бигрәк кайнар, кычагыңда кайнар синең. Излия Усманова җырлый. Бу җырны Сири бик әйбәт әйтеп бирде, шуңа күрә танырга. Бик җиңел булды бу. Бирем киттек алдагы бирем. Русланым дип сине эндәшәм, яратамын сине җаныкаем, сеннән башка буш минем дөньяларым. Юк, андый җыр. Русланым. Юк. Нигә син беләсең? Юк дип әйтә. Руслан. Киң таралган исем бит инде. Юк. Рөстәм. Юк, мин ишеткәнем юк. Руслан, Рөстәм дип җырлаган. Ул нидер менә җырга ятмый торган исем дип уйлыйм. Русланмы? Чегенде. Руслан, син бит минем арсланым мәсәлән. Юк дип уйлыйм. Юк. Мине син адаштырма. Юк. Русланым, син минем арсланым. Юк, андый җыр. Юкмы ни? Интуиция миңа шулай. Юк, андый җыр чынлап та юк. Молодец. Вот так булмады сине. Киттек алга. Аккан суларда, ак буранарда сине излем мин, сине сыгынам, ишетесең мине лузым. Ишетесеңме мине? Кем ул? Луизам диде, Илюзам дидеме шунда мин аңламыйча калдым үземдә. Мин үземдә. Мондый җыр бардыр дип уйлыйм. Бар дип уйлыйсың? Мондый җыр? Кем булды? Луиза? Илюза. Илюзадыр ул. Илюза. Илюзамдыр. Тыңлап карыйга. Sine özlemin, sine sağlam, işlesin yine güzel. Ой, исемдә дөрес бергә килгән. Айдар. Бу бит Айдан Халимов булды. Менә Алсу дип кенә җырламыйлар соңгы вакытта. Нишләргә? Үзеңә җырларга. Җырлар Алсу диләр. Минем турыда беркем җырламагач, димәк мин үзем җырлыйм. Тагын бер җыр тыңлыйбыз да, 5нче бирем. Сайрар булбылардай матур исемнәрен, гүзелкәем. Güzelim, güzel köyüm. Bardır değil mi андый җыр? Чөнки гүзәлләр турында җырлар Бик күп. Миллион дип әйтәләр иде дә. Юкмы ни? Юк, менә Сез мине адаштырдыгыз все-таки. Чөнки без синең ишетергә
Махсус популяр исемini aldı da güzel. Elbette güzel karşı bardır indi. Бар güzel tornacılar, lakin Bu jurt түгел. Mınsan indi biz uylap çıkardık. Бик матур уйлап чыгаргансыз. Кісіден, mesela. Ya also 4 bal 5'ten naqlı 4 belgisi qo'yirga bo'lar. Rahmat. Muzika o'qituvchisi bo'laroq, dema. Derhal meni заучка отличница bo'lasim da kelmay. Shulaymi? Aya. Ya sen diplomda yaradingizmi? Tвердая четверка. Yarar also bek zo'r rahmat. Ida. Bu rubrikadan ko'chik biz sinopda mana 23-mart kuni piramida ko'ngilchi o'zagida. Endi traditsion uzashaq TNTV premiyalari topshirish tantanasi haqida rasmiy ayta boshlagan edim. O'shaning boshida azirlik bora. Sen nominantlar arasida shulay bit. Shulaydir deb Nominantlar umidlanim. bu o'yinda o'ng'ishning yarısı degan so'z. Nominantlar arasida bu o'yinda laureatga da ko'p qolmagan. Yarar bo'lsa bo'lat, bo'lmasa yo'q. Neler işleysin, neler kullanasın, neydi? Baribir ilanib kerak. Әлі қыланмайым, lakin Әрине жыр bilen senin de nominant mana. Qaysi jırың? Сүйүү алып келем деген жырны біз Сүйүү алып келем мені көтерсің ме бақыт көпірінен бірге өтербіз ме деген жырға авторлары кім? Би жырларға ойлайбыз. Алла берсе. Күйінің авторы Гүзелия. Әлбәттә, менің репертуарда бик уңышлыгына Гүзелияның жырлары әстүгел. Ярар. Гүмән also bu концерт, bu тамаша, bu шара турында нәрсә әйтә аласың? Син бит бик күп шараларда катнашкан кеше буларак, профессиональ күзлектән. Нәрсә әйтим инде? Иң мөһиме аның әйме. Кызыл Келемнән узу. Кемгә нәрсә? Матур, шундый затлы, шлейфлы күлмәкләр белән үтеп менү пирамиданың баскычларыннан. Кызыл лимузин. Карап, мен карап Анда Булат Байрамов каршы ала, мәсәлән, сораулар бирә, беләсеңме? Фотоаппарат, мында бүтән җирдә төшерәләр. Тамашачылар инде яңгырда яуып китсә вообще бәт. Яңгыр булсын. Башка бик яхшы бер идея килде. Бәясен сөйләшербез. Йөрү. Менә бу фартук белән. Чепчик та булса тагын. Булачак, тиктерәбез. Шуның белән бер узалы. Безнең тәмле крашка система реклама да булар. Аннарысын мине тамашачы бер ничек тә кичерә алмый. Нигә? Помидорлар үчә өстемә. Кит инде. Син мондый образлар. Кемдер бит әле итәкләр киеп чыганда. Булат фартуктан да булам. Ишемдә бүтән җирдә помидорлар ябышкан була шундый. Син алдан ук ябыштырып чыганы. Помидорлар. Безнең янмый микән безнең ризыгыбыз. Безнең ризыгыбыз инде әзер кебек. Дуслар, барыгызны чакырып көтеп калабыз 23-март кичке сәгать 5-тә Пирамида күңелче үзәгенә һәм иң мөһиме тантана башланыр алдыннан барлык йолдызлар, барлык җырчылар кызыл келәмнән узачаклар. Әлбәттә, сез аларны үзегезнең телефон, айфоннарга төшереп алачаксыз, камераларга һәм инде бәлкем автограф та алу мөмкинлеге булыр. Шулай бит. Фотосессия әлбәттә инде. Барысы да 23-март көне. Also, безнең Мен куркам. Курыкма син. Син курыкма, барысы да яхшы булгандыр дип уйлыйм мин. О-хо-хо-хо. Бу бит. Самое главное, ушаган микән? Тәмле микән? Юк бугай, яшамаган бугай. Ушаган микән? Тәмле микән? Ушаган. Карап торышка тышкы кыяфәте нәкъ менә теге фотографияда кебек иренеп пешергән кебек. Дуслар, бик җайлы рецептлар юллыйсыз. Бик җайлы. Катлаулырак эшләр кирәк. Безнең артистлар моны гына инде пешермәскә. Юк, сез алай, син алай әйтмә. Тута, мен куып карамадым бит әле. Бәле, дуслар, менә экраннарда күрсәтелгән телефон номерына WhatsApp-ка үзегезнең рецептларыгызны юллагызлар. Пешерегез иде, фотога төшерегез һәм безгә. Без аларны артистларга тәкъдим итәчәкбез. Монысы булды бер. Асу тышкы кыяфәтенә бәйләнерлек түгел. Хәзер тәменә бәйләнеп карыйсың килә. Үзем салыйм әле сиңа. Тәмлесен генә. Әлбәттә. Так, пычак бар. Юк, пычак та кирәк, мен белән. Юк. Тукта, син ни? Тәмле. Вдруг син аның тәмен бызып саласың. Понимаешь? Вот. Хәзер. Менә. Сал әле шул зур өлешен. Зур өлешен. Ул әгәрдә сыйса. Син күмән үзең запеканкалар пешерәсеңме? Пешерәм. Мин фарш белән. Фарш белән ясыйм. Менә бу бавырында салыйм. Булды. Тәмле дигән. Тәмле дип әйт. Карарбыз инде. Тәмле микән? Тәмсез булырга мөмкин түгел.
Яшелчәне кулланмадык. Яшелчә салырга мөмкин. Шулаймы? Яшел үлән салырга мөмкин әле. Мин аны менә беләсеңме, син ашаган вакытта матурлатам. Менә шулай. Мен шындырысын әйтем, үзгә бер менә беренче тапкыр бауырдан, тавык бауырыннан запеканка ашым, беләсеңме? Шул. Без бауырны запеканка ясамыз. Мин аны фарш дип уйлаган идем башта рәсемнән. Ул гадәттә бауырны кыздырабыз гына. Бауырны әзерләп куйгач инде. Ләкин әйтергә кирәк, шундый сусыл һәм шундый тәмле килеп чыккан, кара. Ышанмыйм, кая. Син помидорны ашама, син бауырны ашап кара. Беренчедән. Арада пышак булмасын. Пышаклар тырмасын. Беренчедән Алсу. Юк, беренчедән Ирина. Бик зур рәхмәт рецептыгыз өчен. Кызыкларыңа рецепт менә, рәхмәт. Алсудан да рәхмәт. Балаларны тигезлектә үстерәсен. Дип теләп калыйк әлеме. Икенчедән Алсу сиңа рәхмәт. Шулай итеп пешерә алганың өчен, килгәнең өчен курыкмыйчам. Һәм әлбәттә рәхмәт әлеге бүләкне алып киткәнең өчен. Шулаймыни? Мин бик шат, чөнки миңа. Менә мондый Кукмара металл соусы заводы Ашак акционер җәмгыятеннән Гранит Ультра дигән әлеге кастрюля жаровня. Ягъни бу менә шундый кастрюль. Синеке. Сиңа бүләккә. Ирина ачуланмастыр дип уйлыйм. Катлаулырак булса иде аның рецепты. Кем белә, бәлки башкарып чыгармаган булыр инде диген. Алсу, котлыйбыз. Спонсорыбызга рәхмәт, һәм алар Instagramда бар. Аларга язылырга гына кирәк. Языласыз дуслар сездә Кукмара Official дигән. Һәм анда кибетләр турында мәгълүмат укыйсыз, төрле акцияларда катнашып бит әле зур ташламаларга да ия булырга мөмкин. Яма син дә кибеткә барып кил. Бу бүләк синеке. Зур рәхмәт. Иҗатында уңышлар. Минем әйтәсе сүзләрем шул иде. Рәхмәт булат. Синең теләкләрең булса, телевизион тамашачыларга әйдәне рәхим ит. Минем теләкләрем, хөрмәтле дуслар. Шатланып яшәгез. Күбрәк матурлыкны күреп, яхшылыкны, елмаеп, нур балкысын. Яратылып яшәгез дуслар. Йөзегездән нур балкысын. Йөрәгездән нур чыксын. Шулай бит. Шулай. Нурлы матур иртәләр каршы алсын сезне, безне, һәммәбезне һәм һәр атна сайын каршы алсын Тат Мустафа телеканалында тәмле көрәш тапшыруы. Сау булыгыз дуслар. Сау булыгыз.